100% имамлар куллар күтәрде, татар телендә вәгазьләр алып барылсын дип, кем белми, алар өчен зур мәчетләрдә татар теле дәресләре оештырылачак. Иншалла шулай булыр. Менә бит моңа кадәр бер-ике мәчеттә русча алып бара иде, һәм кайберләрендә ике телле. Алар хәзер җомганы гел татарча гына алып барачак. Татарча булырга тиеш, чөнки бу карар кылынды. 100% мәчетләребездә татарча гына, Татарстаныбызда татарча гына вәгазь булырга тиеш дип карар кылды. Рус телле мөселманнар өчен нинди мөмкинлекләр? Татарча өйрәнсеннәр, проблема юк. Тагын бер сорау гына, Камил хәзрәт, менә мигрантлар бар бит инде, шул рус телле шәһәр мөселманнары бар, татарлар шул исәптән. Алар өчен татар теле өйрәтү булачакмы мәктәптә, мәчеттә? Мәчетләрдә дәресләр оештырылачак, аннан соң башка вакытта да русча вәгазьләр сөйләргә була, башка телдә дә сөйләргә була. Кемдер инглизчә, татарча да без каршы түгел, ләкин җомга вакытында татарча гына булырга тиеш. Курслар кайда оештырылачак? Зур мәчетләрдә. Әле билгелеме кайсы мәчеттә? Мисал өчен безнең Галийский мәчетебездә октябрь аеннан алып дәресләр оештырылачак. Кызларга да, егетләргә да аен. Bu җомга вәгазьләрне кабул мәлле бөтенләй. Әлеге җомгага кабул. Чөнки ул җомга шартларына керми, теге вәгазь тыңлау җомганың шартларыннан 2 рәкъгат намаз уку, гарапча хутбаны тыңлау. Аңа күрә монда җомга бозылмый, бернинди проблема юк, аңламадым дип борчылмасыннар.